Тапшыруыбызны алыга таба дәвам итеп, экраннар алдына иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Кузахметова Әлфия Зәкәрия кызын чакырып алам. Бүген 20 июнь көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Равил, әнисе Тәүхидә, улы Илдар, тормыш иптәше Лилия, кызы Эльвира, тормыш иптәше Рамил, оныклары Рамазан һәм Айдар, апасы Зәкия, кыдасы Рөстәм, кодагылары Руфия һәм Әлфия котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Матур гаиләдә иң татлы бала булып үскән әнкәебез, әти-әнисенең иң татлы шәшкәсе булган. Наз һәм сөю мулдан татыган бала үсеп җиткәч тә үз гаиләсенең төп җылылык чыганагына әйләнә. 21 гасыр хатын-кызы буларак налыклар исәпләү инспекциясендә 20 ел хезмәт итә. Бүгенге көндә район администрациясенең финанс бүлегендә эшли. Матур хатын-кыз, ярата белгән әни, бар җанын кызганмаган әбикәй дә сөекле хатын да ул. Сөекле тормыш иптәше дә ул. Бу тормышта ни барын да ул булдырырга өйрәнгән. Көчле холкы аның моңа ярдәм итә. Кай арада бар затка да өлгерә торгандыр ул, таң калабыз. Бар җирдә дә пөхтәлек, матурлык ярата. Эш пошмак, бәлеш, тәмле ризыклар пешереп ул кунакчыл хуҗабикә буларак дус туганнары белән аралашып яши. Оныкларының да күңелләрен күреп, гөл аларга бүләкләр ясап тора. Алар өчен иң якын дус та була ала. Кадерле газиз әниебез, бәйрәмең көнендә сиңа гел янәшәбездә булып, безнең бар казанышларыбызга шатланып яшәвең өчен рәхмәт укыйбыз. Гел безнең хакта уйлап, кирәк чакта киңәшләреңне дә биреп яшисең син. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тормышыңда гел ак төсләр генә булсын, күзләрең гел бәхеттән генә янсын. Елмай, синең елмаюың безгә дә яшәргә көч өсти. Аллаһ Тәгалә сиңа тыныч, имин гомерләр насыйп итсен. Котлыйбыз әни туган көнең белән. Шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табып котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-узак еллар иркәләп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Яраткан хатыным, бүген күркәм юбилееңдә әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Теләгем бер, сиңа саулык, сәламәтлек. Минем яратуымны сизеп, балалыкларыбызга куанып, бергәләп алда да яшигәле. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа сөеклем. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очында һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз, оныкларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Хөрмәтле Әлфия Зәкәриевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Балкып тора гомер көндәлегендә. Без җыелдык тәбрикләргә, туганнар белән бергә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын.
тыйып хәриште. Бишле куйган хатта галә, бишле куйган фәрештә. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Жанлы булган өчен бишле диләр туганнар, бишле диләр тормышыңа яннарыңда булганнар. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын, котлы булсын туган көн. Бишле куядысылар, шындыз булганың өчен. Яңадан бер 55-не үтәрлек булсын көчен. Бик шәп бәйрәм, 55 яшь, 2 бишле алган көн. Һәрбер теләк кабул булсын,